Балалар үшін Тотар китаплары нинди булырга тиеш, замана балаларына нинди китаплар кызык. Тотар нәшриятлары бу ихтияжны ни дәрәҗәдә канәгатьләндерә? Эфирда таяну нуктасы тапшыру, студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәйле кич мөхтәрәм җәмәгать. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз, яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Роберт абый, сездән башлыйк әле. Сорауны бүгенге көндә, бүген балалар өчен китапларны сез ничек бәялисез? Ерактанрак башлап кетим. Менә безнең буын китап укып үскән буын. Без китап балалары. Безнең бөтен дөньябыз китап булды. Менә минем шушы яшендә дә 4, 5, 6, 7 яшьлек чакта укыган китапларым иштәлегендә түгел, төсе, кыяфәте, тышы, ахыргы бите, нишәтиен торганы бөтенесе дә күз алдымда. Шуңа күрә баланың хәтерендә китап сакланырга тиеш үскәчтә. Аннары һәрбер баланың үзенең яраткан китабы булырга тиеш. Менә минем оныкларым бар, балалары үсеп бетте инде. Аларның әти-әниләреннән килгән китаплары бар, яраткан китаплары. Уларны 10 тапкыр укыта, 100 тапкыр укыта, улаңа кадерле. Ул тормышының, менә рухи тормышының бер газиз кисәге менә шушы китап. Балалар китабы матур булырга тиеш, истәлекле булырга тиеш, төсле, истә калырга тиеш. Тиеш, әмма менә шушы балалар әдәбиятының бүгенгесен сез үзегез ничек бәялисез? Дөресен генә әйткәндә, балалар әдәбияты бүген кызганыч хәлдә. Аның шаулап 60-нчы, 70-нче елларда шаулап торган чагы узды. Ул иң элек балалар әдәбиятына мөнәсәбәттән тора. Аннары инде бик озак еллар балалар китаплары бик кызганыч хәлдә булды. Мин, мәсәлән, 90-нчы елларга кадәр төслек балалар китабы чыгара алмадым. Бүген инде әлбәттә бөтенләй икенче заманда яшибез. Төсләр, матур төсләр заманында. Ләкин барыр проблемалар килеп чыга. Мәсәлән, менә монда Татарстан китап нәшрияты хәзер шул хәтле сыйфатлы матур китаплар чыгара. Хәзер инде мин икенче төрле уйлый башладым. Гел андый калын, матур, сыйфатлы китапларны чыгарга тиеш түгел безнең нәшрият. Параллель рәвештә арзанлы, арзан кагазда, массовый тиражлы, гади китапларда чыгарга кирәк. Әйтәсе килгән сүзем, балалар китабы күп булырга тиеш. Бик күп булырга тиеш. Илдар әфәнде, сез үзегез канәгатьме менә бүгенге вазгыять белән? Дөресен әйтергә кирәк, безнең теләкләребез бүген зурдан. Һәм монда яшерен батырын түгел, менә безнең маркетинг хезмәтенең мәгълүматларын алсак кына да сатылган китапларның 70% бүгенге көндә ул балалар өчен булган китаплар. Ата-аналар алалар балаларга. Без шул исәптән без елдан-ел балаларга караган балалар өчен китапларның санын арттыру ягында. Шул исәптән инде монда жанр төрлелегендә карыйбыз. Калын китапларда, менә Роберт абый әйтмешли, юка китапларда, хәтта киләчәктә менә бүген инде уенчык китапларны да чыгару күздә тотыла. Кнопкага басып, аның аудио язмаларын яздырып, шундый китапларда. Менә шушындай иттереп ясалган ул бер әкиятәеме? Һәм менә монда ниләр, диалог кыңгырау куелган. Әгәр мин менә монда басам икән, китап сөйли башлый. Бу кичкенә балаларга, иң кичкенә балаларга. Каян алырга була әлеге китапларны? Һәм соннар турында сөйләгәч, кайда бар китаплар, күпме чыкты соңгы вакытта? Бераз сөендерсәгез. Киләсе елда чыгачак китап алабыз. Безнең инде менә үзебез һәммәбез дә хәтерлибез. Мин үзем, ягъни мәсәлән, хәтерлим менә бу китапларны. Бик хәтерлибез. Әти-әниләр, һәр кешенең инде булган китаплар. Менә бу китапларны без яңадан бастырып чыгардык. Моның бүгенге көндә булар шактый классика дип әйтгәндә бу балалар өчен дә классик булыр. Кыйбатлы дигәнгә менә бу китапның бәясе бары тик 70 сум. Аның ул сыйфатсыз кагазда түгел, сыйфатлы кагазда. Һәм безнең Татарстан китап нәшриятында эшләгән Байназар Альменовның рәсемнәре белән ул ясаган, ул беренче булып Шүрәлене ясаган, инде билгеле булганча, Суанасын беренче итеп ясаган кеше. Бу китапны безнең кибетләребездә һәм безнең сайт аша алырга мөмкин. Бер яктан караганда, бүген балалар рәсемнәргә карата мультфильмнарның төрле телләрдә, нинди тели, сүзсез, сүзле, җырлап һәм башкалар барсы да безнең интернетта да бөтен җирдә таба алалар. Икенче яктан
яктан карасаң, хәзер киресенчә ата-аналар, хәтта урыслар да, башка илләрдә дә кире китапларга кайта башладылар, чөнки фантазияны үстерү ни дәрәҗәдә соң? Менә бу ни дәрәҗәдә мөһим соң, Айсылу апа? Мин монда килгәндә профессор буларак та түгел, психолог буларак та түгел, бәлки менә әби булган кеше буларак килдем бүген. Оныгым тугач, мин 6-7 ойлардан үземнең балаларга китап укыдым. 6-7 айдан бала уже китапны воспринимать итә. Аның ул вакытта игътибарының концентрациясе нибары 5 минутка җитә. Максимум 5 минутка җитә. Ләкин менә шул китап 5 минутта укырлык эчтәлекле булырга тиеш. Һәм моннан тыш 1 яшькә кадәр булган бала, аның восприятиесе слух белән, менә бен канал восприятие дип әйтәбез бит инде, кабул итү каналы аның колак белән күзгә караганда тактиль, ягъни кул белән. Мин татар китаплары сатлатырган бүтән кибетләрне йөреп чыктым дип әйтсәм була. Мин билгеле инде үземнең яраткан шагыйрьләремне юлладым. Мин Шәүкәт абый Галиевның китапларын юлладым. Роберт Ай Миннуллинның китапларын юлладым. Минем өйдә берничә томлык җыентыгы бар. Мин аның шигырьләрен яхшы беләм, ләкин балага бит аны хәзер әле аңлатып булмый, аңа әле 1 яше дә юк, ул әле сөйләшми дә. Мин шушы ниләрне, шигырь китапларын юллаганда бер-бергә юлыктым. Менә урыс китапларының полкасы анда 100 төрле. 100. Менә ул яңа туган кичкенә балага ул бит әле кимерә, авызына каба, кырыен резинлап эшләгәннәр. Алар каты, ул җыртылмый һәм бик яркий шундый ачык төсләр белән эшләнгән. Безнең бер генә китапта тапмадым менә шул форматта эшләнгән. Кичкенә сабый балаларга, 1 яшькә кадәр булган балаларга бу китап бар миндә. Ләкин бу китапта бик күп вак элементлар. Һәм урыс китапларында яркыйрак рәсемнәр. Кичкенә балалар, алар менә бу вак элементларны әле кабул итә алмыйлар. Буларга Бушынан да бик кызык, менә Айсылу, истә тотасызмы сез менә моны эшләгән вакытта психологлар белән? Әйе. Әлбәттә истә тотыла, бу китап безнең ул 3 яшьтән өлкәнрәк балалар өчен. Шулай. 0+ дигән яңа туган һәм шул китапны кабып, анда сындырып, бүкләп, күзенә якын китереп уйный торган, карый торган китаплар безнең юк. Но киләсе елга ала бирсә, безнең планга Шәүкәт абыйның, Зәкия Туфайлованың, Әминә Бикшәнтәеваның шундый кыска гына шигырьләреннән торган ире рәсемле катыргы китаплар чыгару безнең планда бар. Киләсе елга ала бирсә, шундый 5 китап, алар безнең, мин инде серләрне ача башладым, әйеме? Алар безнең аерым җыелма булып чыгачак алар. Моннан тыш мин шуны игътибар иттем, менә урыс китаплары арасында тактиль китаплар бар. Ягъни, ул хайван икән, аңа ниндидер җунлы материалдан әзгенә урыны беркеткәннәр. Балага укганда мин аны алдым, мин аны синхрондыр рәвештә переводлаштырып, җырын да җырлап укыйм мин аны. Ләкин бит бүтән әти-әни дә аны булдыра алмый. Яшь әти-әниләр бар, үзләрдә оннан-моннан гына татарча тел белмәгән әти-әниләр бар. Ләкин алар балаларын татар рухында тәрбияләргә телиләр. Алар өчен бу мөмкин нәрсә түгел. Мин ярый аны куллана алам. Аларга андый мөмкинлек юк. Шуңа күрә тел дибез, милләт дибез. Милләтнең башы әнә шул балалар китабында, балалар әдәбиятында һәм аның психологик яктан бала кабул итә алырлык дәрәҗәдә булуында. Әти буларак сез әлеге проблема белән очраштыгызмы һәм нинди чишү юлларын таптыгыз? Менә монда яңгыраган фикерләр арасында куәтләп китерим. Чынлапта балалар, кичкенә яшьтәге балаларга, шу 1 яшьлек менә Айсылу ханым әйтеп китте, тутып карарлык һәм аны авызына кабып чәйнәрлек китаплар татар телендә юк. Ләкин мин моны ничектер кимчелек дип санамыйм, чөнки ул вакытта, әгәр дә без телнең үсешенә тәэсир ясарлык китап дип сөйләсәк, монда инде баланы барыбер ничектер кулга тотып карар өчен генә кабул итә. Шуңа күрә бала китапларын бүлергәдер чорларга, мәсәлән, яшь 1 яшькә кадәрге, аннары 5-6 яшьтән китап инде хәреф таный белә башлаганнан бирле. Андый китаплар шагыштырмача күп. Бүтән китап нәшриятларының кибетләрендә дә рәхәтләнеп әдәби әсәрләр булган китаплар табып була. Юк, китаплар бар. Мин юк дип әйтмим. Менә бу китапларны хәзер күргән китапларның байтагын мин күрдем һәм кайберләрен сатып талдым. Инде 15-20 китап алдым. Ләкин эш анда түгел. Эш менә баланың психофизиологик үзенчәлекләрен исәпкә алган китаплар юк. Бүгенге көндә татарда юк. Менә киләсең, кибеткә керәсең, татарда выбор 10 китап максимум. Урысларныкында 100 китап. Кая бара әлеге әти-әни? Анда кнопкага да басып була, анда нәрсәләр эшләтеп була, ул интерактив та, ул ничек тә. Аннан соң, ник мин Шәүкәт абый Галиевның бер китабын таба алмыйм? Ник мин Роберт абыйның бер китабын таба алмыйм?
Аңламыйм мен аны. Ник мен Йолдыз ханымның бер китабын таба алмыйм? Мен аның юбилей кичәсендәге шигырьләрен тыңлап сукландым. Ул нинди бөтенләй яңаша күрелгән табигатьне, окружающий мирны бөтенләй башкача күргән караш язучының. Нигә алар юк? Мин һич аңламыйм аны. Һәм монда тагын бер нәрсә булырга тиеш. Бала бу вакытта мин килеш алмыйм, чөнки баланың аны авызга кабып кына кабул иткән юк. Беренчедән, ул аның башында беренче сүзләр татар телендә формалаша. Бу билингвальлыкка китерә. Бу баланың теләсән инде телне киләчәктә өйрәнгәндә аңа җиңеллек бирә һәм ана телендә тел ачылган баланың фикерләү сәләте гаять дәрәҗәдә югары. Моннан тыш менә хәзер галимнәр шундый тикшерүләр үткәрәләр. Хәзерге яшьләр зур текстны кабул итә алмыйлар. Без инде үзебезчә анда төрле психологик алымнар кулланабыз, ул зур текстларны алар кабул итә алсын өчен. Зур текстны кабул итү өчен 1 яшькә кадәр булган балага инде китап укырга кирәк. Аңа инде шигырь укырга кирәк. Ул шигырь тиз шундый рифмалы булырга тиеш. Менә сезнең шигырьләр. Без бәлкем гомумән Роберт абый күпне таләп итәбездер. Безнең бит әле гади китапларда юк. Әлеге сорауга җавапны без рекламадан соң ишетербез. Бездән аерылмагыз, дуслар. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну ноктасы тапшыру без дәвам итәбез. Бүген без балалар әдәбияты, бүгенге балалар китаплары, татар телендә балалар китаплары, аларның сыйфаты хакында, эчтәлеге хакында сөйләшәбез. Әйдәгез әле Төркиядән килгән видеозма карабыз, гыннар дәвам итәрбез. Төркиядә Мәгариф министрлыгы балалар тәрбиясе алгарыш өчен бик күп әһәмият бирә. Һәм иң беренче алар кызыклы мавыктыргыч китаплар чыгаралар. 1 яшьтән 5 яшькә кадәр булган бер китап. Карагыз, нинди алар мавыктыргыч иттереп ясалганнар, нинди төсле. Монда сорау һәм җавап иттереп ясаганнар. Икенче китапта тиз әйткечләр. Бу да 5 яшьтән 10 яшькә кадәр булган балаларга. Һәм тагын бер китабыбыз, бу да 5 яшьтән алып бөтен балаларга. Бу да Коръән Кәрим. Зур шрифт белән ясалган Коръән Кәрим, хәрефләре дә төрле иттереп ясалган, төрле төстә иттереп. Тагын бер китабыбыз, бу да тарих белән бәйле. Балалар шул ук вакытта тарихны да өйрәнәләр, шул ук вакытта укырга да өйрәнәләр. Роберт абый, моңа кадәр менә рекламага кадәр Айслопа безгә аңлатты, чыннан да башка телдә шул кадәр күп сайлау иреге бар, татарча юк. Бу чыннан да әни кешегә, бик кызганыштыр. Икенче яктан караганда, бәлкем безгә әле ул дәрәҗәгә барып җитер өчен әле ерак булырга да мөмкин бит. Ничек уйлыйсыз? Ата кешегә дә, бабай кешегә дә Бабай кешегә дә шулай ук, һичшиксез. Мин башта ук әйттем, китап күп булырга тиеш дип. Ләкин китап сәнгате бар, балалар китабы сәнгате бар. Ул балалар китабы, ул сәнгать әсәре булырга тиеш. Монда инде язучы автор гына түгел, рәссам белән бәйләнгән иңелек. Мәсәлән, Сутеевның үзе текст язган, үзе рәсемләрен ясаган гениаль китаплары. Без ничә буын инде шуны укый. Яисә Чижиковның. Мәсәлән, доктор Айбалетин, мин әлдә күз алдымда шундый матур искиткечне. Бездә Тауил Хаҗи Әхмәтов дигән бик зур балалар рәссамы бар иде. Шуңа күрә бүген дә нәшриятларның үз рәссамнары булырга тиеш. Бармаңа кытлык, Элдар әфәнде. Дөресен әйтергә кирәк, бар. Бүген безнең менә тапшырыбызны караучылар арасында, әгәр дә чыннан да әлеге сәләт ияләре булса, кая мөрәҗәгать итсеннәр алар? Безнең Татарстан китап нәшриятына мөрәҗәгать итсеннәр. Без бу эшне башкарабыз. Хәтта менә мәсәлән, хәзер Казан Федераль университетында дизайн факультеты бар. Андагы яшьләр белән, андагы студентлар белән очрашабыз. Хәтта менә мәсәлән, узган елны чыккан 4 булай китабыбызның тышлыкларын менә шушы студентлар ясап биргән тышлыклар. Без аларны менә шушы яшьтән тәрбияләргә һәм киләчәктә бәлки безгә килеп безнең хезмәттәшлегебезне дәвам итәргә дип хыялланабыз. Китап күплегенә килгәндә әйтәсе килгән фикерем, ул гомумән балалар китапларына гына кагылмый, ул гомумән барлык китапларга кагыла. Без дөресен әйтергә кирәк, Совет чорының
чорыннан калган, шул чорда тәрбияләнгән кешеләр безнең өйләребездә шыплап тулган китап киштәләре бар бүгенге көндә. Әмма ләкин менә бүген чыккан китапларның тиражларын гына да чагыштырып карасак, бу балалар китапларына гына кагылмый, бу башка китапларга да тиражлар шактый кимеде. Бүгенге заманны истә тотып, без яңача алымнар файдаланырга һәм кулланырга тырышабыз. Менә мәсәлән, электрон китаплар дигән төшенчә бар бит инде. Кичкенә балалар өчен электрон китаплар әле ул бик иртә кебек, шулай бит. Безнең интерактив китаплар да хәзер барлыкка килә башлады бит инде. Йолдыз апа, Алдагы сөйләшүне дәвам итеп шул темага кайтасым килә. Мин гомумән үзем баланы китап шәйнә туягында түгел. Бәләкәйдән ул инде китапка ниндидер хөрмәт белән карап үстерергә тиеш. Юк, аңа кагылыр, аңа шәйнәргә ярамый. Аңарда шундый матур шигырьләр бар, анда шундый матур рәсемнәр бар, анда ау яши, анда мияу яши. Менә шуңа күрә, әгәр дә без шушы культураны кичкенәдән тәрбиялый алсак, миңа калса, аннары инде ул китапларны башка төрле кабул итә бала. Китап укымауның сәбәбе, мин инде бер теге микрофон биргәннән файдаланып әйтеп каласым килә. рәхим итегез. Язучыларның балалар белән аз очрашуы, укучылары белән. Мин бер бик кызык бер мисал китерә алам. Әлки районына баргач, китапларны шулай калдыра торган гадәтем бар. Китапханәгә кердем дә, китапларымны калдырдым. Һәм шунда беренче класс баласы тотып карады да, бу китап югалды. Китапханәче әйтә, кая киттесең бу? Шушында гына иде, шушында гына иде ди. Һәм ачып карасак, теге бала сумкасына салып куйган, мин аны үземнең улыма күрсәтәчәкмен ди. Инде шушы ничә ел алдан карабыймы, чөнки аңа апа кул куйган автографлы китап бит ул ди. Менә шушыны аңлаталсак без балаларга һәрберсенә име. Гомумән, миңа калса, Узапаның фикерен дәвам итеп, искә төшеп китте. Мәктәп яшендә без Совет чорының соңгы елларында үскән буын буларак. Син дә шулай китап алып кайтып киткәнең булдымы әллә? Кайтып киткән безгә ширек тәмамлангач, кемнәр яхшы билгеләргә укуларын тәмамлаганнар, яңа ел алдыннан китаплар бүләк итәләр. Гади кагазьдә төссез була торганы, шундый китаплар бүләк итә. Кичкенә вакытта бит иң зур бүләкләр китап иде, хәтерлисезме? Хәтта балаларга китаплар бүләк итәләр иде. Я булмаса, рәсем өчен альбомнар бар иде. Ну, ике бер генә була иде. Шулай Монда инде әлбәттә Йолдызның фикере белән бәхәсләшергә дә була, чөнки баланы ул яшьтә менә син аны шәйнәмә, капма, өстенә ручка белән сызгалама дип тәрбияләү, ул бәлки ана кеше буларак ул дөрестер дә. Ләкин Йолдызны мен ул үзенең китабын жәлли әлбәттә, ул ин шул хәтле кадерләп чыгарган китабын аны сызгалагач, ләкин сөйнергә кирәк. Бала ничек булса да аны куллана, файдалана. Менә китапханага керәм, качакта минем искереп беткән бер китапны ояла гына миңа тәкъдим итәләр. Роберт Абуга саламмагыз инде менә шушындый хәлдә ин сезнең китап. Мин сөйнәм аңа, чөнки ул кулдан кулга йөргән, укылган. Әйбәт бит инде. Ул китап укылырга тиеш, тузарга тиеш әлбәттә. Ул әгәр шулай булмаса, яңасын чыгарырга кирәк булмас иде. Шуңа күрә инде Йолдыз белән мин достар чагына бәхәсләшеп алам инде. Үзегезнең китапларыгызны яңадан чыгарасызмы, Роберт абый? Менә бүген кереп тә без үскән инекәш кирәк миңа китаплары безнең һәрберебезнең өйдә бар иде бит инде. Ул чыннан да җыртылган җирләре дә бар иде инде. Үзебезгә яңадан төзәтергә, яматырга да ниләр бирәләр иде әлеге китапларны. Бүген аларны каян табырга була? Мин инде әлбәттә китап чыгару мәсьәләсендә зарлана алмыйм. Зарлансам уят булыр иде. Мин күптән инде балалар өчен хезмәт итәм, язам, китапларым чыгып тора, ләкин кызганычка каршы мин бит чиста балалар шагыйре генә түгел. Мин Тукай әйтмешле инде политик та, мин башкасы да, башка китапларны да чыгарасы килә. Ләкин шуңа да карамастан, менә энекәш кирәкмәгә дигән китап, ул уникаль бер китап булды. 90-нчы елларда ул 100 мең тираж белән чыккан китап. Фәридә Хасянова белән бергә чыгарган китап ул. Әлбәттә ул вакыт аны чыгарсаң әйбәт булыр. Мин хәтта Фәридәгә әйткәнем дә бар. Әйдә шушындый бер китап чыгарабыз. Рәсеме әзер, тиражын бәлки кичкенәрәк формат белән нәшрият чыгарсын, бернинди проблема юк. Бит әгәр алалар икән нормальный. Шуңа күрә инде менә андый китаплар әлбәттә мин башта әйттем, арзанлы, менә шундый китаплар булырга тиеш авторларым. Бармы тагын шундый зур күләмле чыгучы китаплар?
Тагын сер итеп кенә әйтәм, Роберт абыйның балалар өчен китабы киләсе елның планына кереп бара. Алла бирсә. Алда өмет бар. Андый китапны көтеп алыгыз. Тагын нинди шундый китаплар бар, бик популяр Айсылу? Кайсы китапларны аерып әйтә аласыз? Шундый күп тиражлы китаплар. Әкият китаплары бик тиз сатылып бетте. 3000 тираж белән чыгардык. Август аенда, октябрьдә уже биткән иде инде. Бер нәрсә калмаган иде. Бик тиз алып бетереп баралар. Әйтелгәнчә, менә Роберт абый да әйткәнчә, юка 70, 50, 60 сумлык китапларны бик тиз алып бетерәләр. Һәм аннарсын, менә Айсылу апа минем нигә шундый авырткан җиремне кагылды, име? Менә бу кичкенә балалар өчен. Дидактик, ләкин бу бала кулына бирә торган әйбер түгел, бала белән эшләр өчен артында табышмаклар, шигырьләр, шундый әйберләр бар. Һәм менә монысы тоже кичкенә балалар Сатуда өчен юк бит алар. бар, сатуда. Иң сатыла торган зур тираж белән чыгара торган безнең бу проектлар. Анарсын менә шул кичкенә балаларны күздә тотып, ул рус китапларын мин дә күреп йөрим инде. Инде үлә битеп актарыплар карап, иснәпләр карап йөрим мин аны, име? Ләкин безнең татарда шундый китап чыгара башласак, русларның 251 тәңкәлек китабы, 245 тәңкәлек китабы, ул без 3000 тираж белән чыгарсак, яки 5000 тираж белән чыгарсак, ул безнең 450 сум булачак. Һәм аны алучы әлбәттә аңа карамаячак. Әй, тукта, мин русчасын алам дип китеп барачак. Бараннарысын ваннада юынган чагында балага бирәсең, рәсемнәр килеп чыга, су белән юышланган шиме. Анда китаплар безнең 250 сум торачак. Әгәр без чыгара башласак, менә аны безнең кем алыр микән? Мин әле икеләнеп торам, безнекеләр алыр микән? Мин уйлыйм, безнең тамашачылар моны көтеп торачак, шушы тапшырудан соң. Әгәр бу тапшырудан соң ниләр була икән, отыклыклар була икән, инде без әле аны уйлый алабыз, әйеме? Һәм тагын шундый китаплар бар, чүпрәк китаплар. Ул чүпрәк китапларны инде мин тукмаларын итеп үзебездә җитештерсәк ничек булыр иде микән дип санап чыгардым. 4 битле бер китап безнең 680 тәңкәгә басып килеп чыга, килеп баса. Ул сәдәфләр белән, әйберләр белән, ул баланың вак кулчуклары, моторикасын шундый үстерә торган китап инде, шундый әйбәт китап инде. Ниндидер яңа формалар хакында хәзер сөйләшә башладык. Менә Илназ, ничек уйлыйсың? Киләчәктә менә әлбәттә без шул буын әле без китап исен белеп үскән буын шулай бит. Хәзерге бәлкем ул кадәр аны аңламаслар да безне тыңлап утыручы яшь буын вәкилләре. Менә яңа формаларга синең карашың ничек? Интерактив ниндидер формалар барлыкка килүләрне ничек карыйсың? Синең балалар укыйлармы, кулланалармы? Минем кызыма 14 яшында, өлкән кызыма, кичкенә малай үсеп килә, 1 яшьтән артык. Кызымны үстергән вакытта безнең татар китапларын алып, балалар өчен китаплар безнең кичтә тулы, алар жыртылып, таушалып битләр инде, ләкин сакланалар. Менә хөрмәт дигәннән бу искә төшеп китте. Без аны саклыйбыз, ыргытмыйбыз. Менә хәзер үсеп килә торган инде икенче бала, ул инде башка төрле, инде башка буын дип әйтик. Без әйтәбез бит, Z буыны бар, менә бүген дә искә алынып китте. 5 минут эчендә игътибар җәлеп битмәсәң, бала китә. Интернетта ул 5 секундта дип тикшеренүләр бар. 5 секунд эчендә кешенең игътибарын җәлеп битмәсәң, ул башка җиргә күчә. Менә бу шуңа әзер булып үстерергә кирәк дип әйтәм. Әзер булып китаплар да әзерләргә кирәк. Biz интерактивны дигәннән, мәсәлән, Сабантуй журналында шундый элемент кертеп җибәрә дип әйтгәндә, ул яңалык түгел, әлбәттә. Видео һәм китапның, интернет һәм китапның бәйләнешен булдырыр өчен журнал аша кирип китеп була видео карарга. QR-код ашамы? Әйе, QR-код аша. Менә шушындай ул бушка була. Балалар моны бик тиз аңлыйлар, иң кызыгы аларның кулларында гаджетлар, телефоннар, алар китапта күрәләр икән шундый үзләренә таныш элементларны, әлбәттә, кирип китеп карыйлар. Монда 2 файда инде. Кулга тотып әзрәк журналга, шуның аша китапка мәхәббәт тәрбияләү, укуга мәхәббәт тәрбияләү һәм шул ук вакытта бүгенге көндә булган гаджетларны куллану файдасын күрергә тырышабыз. Йылдыз апа, менә замана баласының ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек шундый китаплар булдыруда, гомумән татар әдәбиятының киләчәген, балалар өчен татар әдәбиятының киләчәген булдыруда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш дип исәплисез? Балалар әдәбиятының киләчәге дип уйласам, теге тәннән кырмыскалар йөгерешә инде. Чөнки без эшләгән вакытларда яшьлегенчә Сабантуйлар 125 мең тираж белән чыккан иде. Һәм без шушы газеталарны укып, андагы шигырьләрне укып, аның язучыларын укып, бездә шушылай шагыйрь булыйк әле, менә шушыннан тулган ырлыклар бит инде, шулар салган ырлыклар. Бүген миңа калса, менә ул андый балалар бармак белән генә санарлыктыр.
Һәм балалар әдәбиятының гына түгел, гомумән әдәбиятыбызның киләчәге кыл өстендә. Балалар әдәбиятының киләчәге ул безнең үзебездән дә тора. Әгәр әти-әниләр үз балаларын татар мәктәпләренә биреп, татарча укытсалар, безнең татар мәктәпләре ябылмаса, һәм милли мәгарифебез үсештә булса, безнең татар әдәбиятының, балалар әдәбиятының киләчәге әлбәттә бар. Әле безнең белгечләребез бар, язучыларыбыз бар, шагыйрьләребез бар. Буыннар чылбыры өзелмәсен өчен безнең милли мәгарифебез яшәргә тиеш. Әле без бар, шулай бит. Һичшиксез безнең балаларыбыз да, балаларыбызның балалары да татар телендә китаплар таба алырлар, аларны укып үссеннәр дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.